яшәгән урында Казанда кыш көне безнең үй каршында шугалаклар ясыйлар. Кардан, боздан таулар, ниләр шана белән шуа торган. Берсендә кызым чыгып китте. Лидянкасын алды да пластмасс чанасын чыгып китте. Бер сәгатьтән соң кайтып керде бу. Чанасыз. Мәйтәм шанан кайда? Менә бер бабай килгән иде, оныгы белән шуңа биреп тордым. Мәйтәм кызым син жүләрме соң? Кем инде мәйтәм бер белмәгән кешегә чанасын биреп калдыра. Мәйтәм шунда кире бирмәсәләр, кайтармасалар, сүктем рәхәтләнеп иманын алдым инде. Кирде, ялады, аннан соң бераз гына җылаганнан соң инде тынычландырдым. Мәйтәм борчылма. Кыйбатай бер түгелдер, мен әйтәм, яңасын алырбыз дип тынычландырдым, ярар. Үземнең эшләрем белән йөрим. Бер заман берәр сәгатьтән соң инде ишектә звонок яңгырый. Ачсам, теге бабай тора, кызы белән шананы китергәннәр. Мәйтәм, нинди намуслы кешеләр эләккән. Берәү булса, алып кайтыр да китерәйем. Теге, мин белмәдем, күрмәдем, кайтарып та бирмәси. Кызына сөендереп шатландыра. Мәйтәм, кызым, чыга әйдә, бабайың килде. Теге чыкты да, телефоннарын бирде дә, шанасын алды да кырды да китте.